Каумахагыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гүлсимә Эштанова. Онкосерлилер COVID-19 нисек кисерә, вирустан нисек хакланырга, уларга вакцинация эшләтергә мөмкинме? Ошо һәм башка һораулар белән Республика онкология диспансеры табибы, онколог Замир Абдуллинга мөрәҗәгать итәбез бүген. Замир Салихович, Каумахагыз. Замир Салихович, бына әлеге вакытта онкология ул үлем сәбәпләренең иң төп сәбәбе булып тора. Бу нимәгә бәйле? Сынапта кешеләр уның менән ешрак сирләйме, әллә диагностикалау алга киткәнме? Монда ике фактор, әйткәнсә, һәм дә диагностик, һәм дә кешеләр экология, стресс шарттары, яшәү шарттары үзгәрде. Шуңа кешеләр күп авырыйлар. Шуңа кешеләр безгә онкологтарга беренче, икенче стадиялар килүе иң төп максатыбыз. Кешеләр 3-нче, 4-нче стадиялар киләләр. Бәлки куркалардыр, яки озак диагностика бара, шулай. Әлеге вакытта бына ошо диагностиканы тизләтү өчен шарттар булдырыла республикала, шулай бит? Бар, үзәктә филиалдар эшләй. Төрле филиалдар эшләй. Хәзерге вакытта безнең 10 центр онкологик филиалдар асылган. Ул Нефтекамскийда, Стерлитамакта, Салаватта, Октябрьскийда, 32-нче поликлиника. Оннан һуң 5 межмуниципаль онкологик үзәктәр бар, 64 беренче онкологик кабинеттар, уларда асыклану бара. Һәм дә шул ЦАОП дип аталган центр амбулатория онкологической помощи. Монда кешеләр дневной стационарда, көндәлек стационарда химиотерапия алалар, яки нур дәвалау алалар. Бына бүген коронавирус таралу хәвефе шартларында һеҙҙең үҙәк һәм филиалдар улар нисек эшләй, нинди шарттарда? Әлбиттә, элек, мәсәлән, без күп итеп операцияларда эшләнек, оҙон операцияларда эшләнек, 6-7 сәғәтлек операциялар. Хәзерге вакытта коронавирусҡа бәйле шарттар ҡарайбыҙ. Кешеләр, мәсәлән, наркозды 4 сәғәттән оҙаҡ булһа, коронавирус менән ауырырға бик күп шарттар бар. Риск бигерәк ҙур. Ҡарайбыҙ, беҙ хәҙерге ваҡытта операцияны һуң ҡарайбыҙ. Әгәр кешенең 37-38 дәрәжә температура булһа, икенсе көн компьютер томографияны эшләйбеҙ. Ҡарайбыҙ беҙ үпкәне ҡарайбыҙ. Үпкәне ҡарайбыҙ һәм ҡарайбыҙ бармы унда нимәләр? Үҙгәрештәр юҡмы? Әгәр матовый стекло булһа, ҡарайбыҙ нисә процент үҙгәрештәр бар. Әгәр, мәсәлән, матовый стекло булып сыҡһа, тимәк беҙ икенсе дауаханаға күсерәбеҙ шул пациентты. Тимәк, бына ошондай коронавируста ауыралыу хәүефе шарттарында һеҙҙең операциялар һаны сикләнгән. Улайһа, сирлеләрҙе нисек дауалайһығыҙ? Сөнки сирлеләр һаны шулай артып киткәйне былтыр пандемия мәлендә. Артты, эйе. Нисек дауалайһығыҙ? Хәзерге ваҡытта беҙҙең онкологик специфик дауалау 4 нимәләр тора: хирургия, химиотерапия, нур дауалау һәм иммунотерапия. Әгәр, мәсәлән, беҙ онкоконсилиумда эшләйбеҙ, ҡарайбыҙ, кеше ошо ҙур операцияны күтәрерлекме, юҡмы? Күтәрә аламы, юҡмы? Әгәр күтәрмәһә, тимәк, беҙ химиотерапия, яки нур дауалау менән эшләйбеҙ. Хәзерге ваҡытта беҙ нур дауалау көндәлек стационарда эшләйбеҙ, сөнки бөтә донъяла көндәлек стационарда эшләп китәләр. Шул уҡ химиотерапияны эшләтер. Былтыр беҙ 7,000 нур дауалау менән кешеләрҙе дауаланыҡ һәм 12,000 кешене химиотерапияны алды. Бик ҙур цифралар. Ғәҙәттә һеҙ операциялар менән дауалайһығыҙ? Беренсе, икенсе стадияла беҙ операцияны эшләйбеҙ. Әйттем бит, менә, мәсәлән, ашҡаҙан аҫты биҙе, унда 6-7 сәғәтлек операцияны эшләйбеҙ. Әгәр, мәсәлән,
карабыз, кешенең тын алу кыен, тимәк үпкә менән авыруы риск бар. Ә бына гомумән онкосерле өчен COVID-19 үлемесле диагнозмы? COVID-19 онкологик пациентларга әгәр караһак, мәсәлән, кешенең 4нче стадиялы булһа, ул әлбәттә кыен уга хәлһез кала, яки организм көрәшә алмый мөгаен. Организм көрәшә алмый, әгәр ковид менән авыраһа, мәсәлән, бәдәтәбез, мәсәлән, кеше һезгә 6 ай калган, мәсәлән, кешегә COVID-19 3 ай, мәсәлән, Гомердә кыскарта димәк. Кыскарта. Мәсәлән, шул онкосер диагнозы куелгандарга гомумән дөнья медицинаһында, бәлки Россия медицинаһында вакцина куйдырту каралганмы? Каралган, менә безнең рекомендациялар буенча караһак, Европа, Америка, унда онкологик пациентларга улар химиотерапияны кешеләр ала. Без һәр 3 атна химиотерапияны тамамлайбыз. Шулай. Улар әйтәләр, мәсәлән, Европала без шул нимәл тәнәфестә эшләбез, ковидның вакцинацияһын эшләбез. Мәскәүдә яңа башланалар, мәсәлән, ошо химиотерапияның арасында вакцинация. Без карайбыз, мәсәлән, кешенең 3 ел ремиссия булһа, димәк, без вакцинацияны эшләтә алабыз. Чөнки үзе COVID-19 вакцинация кешенең иммунитеты түбәнгә төшә. Булай да организм күсергәнеш кисерә. Организм онкологияның булай да иммунитеты түбәнгә төште, шуга насар булды. Бик нык тикшеренүләр менән генә табиблар карап хәл итә, эшләтергәме, юкмы? Әйе. Мәсәлән, кеше әйтә, мәсәлән, минең химиотерапиянан көсем юк, хәлем юк. Без карайбыз, һәм әйтәбез, хәзергә хәзерге вакытта һичбер инде вакцинация турында һүз бармай. Шулай. Шулай да менә бүген кайһы серләр менән яшарак тап булаһыгыз һәм уларны ничек профилактика эшләргә мөмкин? Статистик буенча беренче урын катын-кызлар битерергә ала, шуннан һуң үпкә яман шеше ала, өченче урын тире яман шеше ала. Biz карайбыз, мәсәлән, катын-кызларның битерергә самообследование, үз тикшерү. 40 яшькә тиклем улар ультразвук тикшерү эшләйдер. 40 яшьтән һуң улар маммографияны эшләйдер. Ир егетләрнең 45 яшьтән һуң улар канды бирәләр, простат специфик антигенга буса. Әгәр 4тән югары булһа, димәк, яки хроник простатит, яки еңис биде рагы менән авырый. Бу тикшерүләр барһала диспансеризация үткән, шулай да диспансеризацияга ингән. Әйе. Һәм, мәсәлән, диспансеризацияга скрининг ул аналог, яман шеш менән без карап цитологияны алабыз. Гинекология үҙәктәр ала. Шуннан колоректаль яман шеш ул калын исәк яман шеш менән авырган кешеләргә без шул канда алабыз калын скрытую кровь һәм шул фиброколоноскопияны эшләбез. Цифралар унда аналог яман шешкә 17,000 тикшерү эшләбез һәм фиброколоноскопия 2000 шулай тикшерү эшләбез һәр ел. Булар да шул ук мотлак тикшеренүләрме, әллә кеше табибка барып, мөрәҗәгать итеп, бу тикшеренүдән үтә аламы? Табибка бара, мәсәлән, кеше ябыга, әйтә, мәсәлән, минең гемоглобин түбән, тикшеренергә килдем. Гомумән шундай җаваплылык артамы халыкта үзенең сәламәтлегенә карата? Тикшереп торамы? Бик әз кешеләр, әйе. Шул яһәттән тамашачыларга инде теләктәр yetkерергә. Онкологтарга куркмагыз, табибка барыгыз һәм вакцинация турында уйлаһагыз, табибка барып кәңәшләшергә. Кәңәшләшергә.
Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, бөгөн беҙҙең студияла табип-онколог Замир Салихов булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау сәләмәт булығыҙ.